Алина Сафиуллина нинди 10 сұрау беребіз өзіңе. Һәм сиңа жауап бирергә кирәк булачак, яме? Узак уйламыйча гына. Киттек. Иртән мин һәр вакыт Кашып пешерәм балага, су эчәм, җылы су. Елмайыр өчен миңа Елмайыр өчен миңа, менә сезгә килергә магу. Ешрак чакырыгыз. Елмаешып утырып шулай. иң яратып әзерли торган ризыгым. Яратып әзерлим. Вообще мин бик күп әзерләргә яратам ризыкларны. Вакыт булганда. Бәлеш яратам. Менә аны пешерәсең дә, тыгып куясың да, эше бетте. Үзе пешә. Үзе пешә. Яраткан җырчым. Яраткан җырчым, мин Зәйнәп апаны бик яратам. Венер хатны бик яратам. Зәйнәп апага соңгы арада бөтенләй сокланам. Теге шундый яшәреп китте ул, шундый модница прям. Аллам әйтәм. Молодец. Минем иң зур кимчелегем. Минем иң зур кимчелегем, мин вакытында эшли белмим эшләрне, гел соңга калып эшлим. Бөтен әйберне соңга калам мин менә. Килеп терелгән җиресең Менә инде. соң гына язам мин. Алтын балык тотсам, иң беренче теләгем Алтын балык тотсам, минем беренче теләгем Испаниянең яр буенда. Катыш торар иде. Йола. Полиэтиленга уралып фотосессия. Полиэтиленга уралып рәхәтләнеп. кәефем булмаганда мин Кәефем булмаганда мин кофе эчеп алырга мөмкин, я берәрсенә шалтыратып алам, я язышып алам бер нәрсә. иң яратмаган эшем Иң яратмаган эшем иш җыештыру. Яратмыйм. холкымны тасвирлаучы 5 сүз. Эмоциональ диделәр миңа, импульсив диделәр, тиз кызып китүчән һәм тиз суынучан диделәр. Һәм теге нитә торган теге бераз напралумрак бара торган, уйламыйча шундыйрак диделәр миңа. Турыга бәрәкәт. Диделәр дисең, үзең килешәсеңме соң бу? Бу сүзләр менә кеше бит инде үзен һәрвакыт идеалләштерәрәк миңа калса инде. Без бит инде үзебезнең начар сыйфатларыбызны кабул итә албыйбыз. Без үзебезне барыбер теге яхшы яктан кабул. Һәр кеше бит инде үзен яхшы дип саный. Син үзеңне тәнкыйтьләмисең димәк. Тәнкыйтьлим. Мин вообще теге бүтән нәрсәмдәге мин элек бөтенләй закомплексованный идем, дөресен генә әйткәндә. Менә соңгы араларда, елларда ярымда Юк, менә психологлар бик күп бит, Әйе. Барып кайттың. Мин бөтен психологларга язылдым, барып та кайттым, язылдым да, мин аларны бик күп тыңлыйм. Һәм менә теге бәлки яшь бара-бара үзеңне менә кабул итә башлыйсың, ничек син бар шулай. Шулай карыйсың, ничек гына икән менә дип уйлыйсың. Теге похоже. 10нчы сорау. Җырчы булмасам мин мине рус теле укытучысы итәргә теләкләре бар иде. Авылда минем рус теле укытучым, Мөнәввәр апа инде. Әйдә син Алина кайт, рус теле укытучысы буласың минем урынга, мин сиңа бөтен материалларны калдырырмын дип шулай дип әйтәдер инде.